Атнаның иң актуаль вакыйгалары турында газета битләребездән укый аласыз. Балаларның күзләрендә шатлык балкысын. Халыкара балаларны яклау көне шәһәребездә чараларга бай булды. Хәрби өйрәнүләр 5-гә узды. Альфуровка авылы кырындагы палаткалы лагерьдә район мәктәпләренең 10нчы сыйныф егетләре хәрби әзерлек курслары узды. Азнакайда шик сакчылары көнен билгеләп үттеләр. Шәһәребезнең Җиңү паркында илебезнең шик сакчылары гаскәрләрендә хезмәт иткән ир-егетләр хөрмәтенә һәм ил иминлеген саклап батырларча һәлак булган якташларыбыз истәлегенә куелган һәйкәл янында тантаналы митинг узды. Авыллар картая, яшьләр китә дип чаң сугабыз. Хактан да бүгенге көндә авылда яшьләр бармы? Алар ниләр белән мавыга? Авылда калып тормыш алып барырга теләгән яшьләр өчен нинди мөмкинлекләр булдырылган? Әлеге хакта Маяк битләрендә укый аласыз. Сынаулардан торган тормыш. Район башлыгы Марсель Шайдуллин гомерен төзү өлкәсендә эшләп үткәргән Фәриха Хәмидуллинаны 95 яше белән котлады. Яшьлеккә кайткандай булдык. Шәһәребезнең 3нче мәктәбен моннан 40 ел элек тәмамлап, бүген инде илебезнең төрле почмакларына таралган укучылар әнә шул шатлыклы мизгелләрне янә бер тапкыр кичереп, үзләрен яңадан мәктәп юлларындагы шикелле хис иттеләр. Укучыларның истәлекләре, рәхмәт хатлары, уйландыра торган язмалар, гыйбрәтле һәм бәхетле язмышлар, ачылган серләр, киңәш, табыш, сканвордлар, телепрограмма, котлау, реклама, белдерүләр һәм башка бик күп материаллар Маяк газетасыннан гына укып белә аласыз. Искә төшерәбез, елның 2нче яртыйлыгына Маякка язылу дәвам итә. Газетага почта бүлекләрендә, редакциядә, альтернатив пунктларда язылырга мөмкин. Почтада язылу бәясе 850 сум, альтернатив пунктларда 580. Редакциянең үзендә 480 сумга язылырга мөмкин. Газета әти-әниләрегезгә, әби-бабайларыгызга, күрше-тирәдә яшәүче өлкәннәргә, туганнарыгызга иң яхшы бүләк. Алар газета, журналлар укып үскән буын һәм район тормышы белән һәрчак хәбәрдар булып яшәргә омтылалар. Барыгызны да язылу бүләк ит акциясенә кушылып, якыннарыгызны сөендерергә чакырабыз.